Балалар бәйгедә үз халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен тәкъдим итте. Катнашучылар кызыклы презентациялар әзерләде һәм үз милләтенең тарихы, гореф-гадәтләре, традицион костюмнары, милли ризыклары турында сөйләде. Бәйгебезнең максаты шул балаларда бердәмлек тәрбияләү һәм инде туган халкына мәхәббәт, аның көнкүреше белән юлаларын тәкъдим итә, күрсәтә белү, алар белән якыннанрак танышу өчен бик кирәк. Моннан тыш балалар үзләренең осталыкларын да күрсәтте. Кемдер пешерү, кемдер тегү, оригами, яисә милли ризык әзерләү белән шөгыльләнә. Мәктәп укучылары арасында мин милләтемнең киләчәге, горурлыгы җиңүчеләре булып, Мөслим лицейының 2нче сыйныф укучысы Сәйдә Шәмсиева һәм Мөслим лицейының 1нче сыйныф укучысы Кәрим Нәбиев танылды. Без инде күп милләтле гаиләдә яшибез. Бер-беребезне аңлап, хөрмәт итеп, чыннан да бу конкурс бик урынлы, бик кирәк. Халыкларны, дусларны, балаларны берләштерә. Уңышлар булсын, уңышлар булсын. Я приехала из Маригулярова. Я, конечно же, приехала поддержать нашу односельчанку. Она тоже Марийка. Этот конкурс, конечно же, очень нужен всем, так как он объединяет народы. Также мы узнаем про какие-то новые нации, показываем свой народ. Әлбәттә инде иң беренчедән бу конкурс балаларыбыз өчен гореф-гадәтләребезне, традицияларыбызны саклап калуда зур ярдәм итүче. Чөнки традицияларыбызны тирәнтен өйрәнәбез, балаларга белем, тәрбия бирәбез. Дөресен әйткәндә, ныклы патриотик тәрбия шушыннан башлана, шушындый конкурслардан башлана дип әйтер идем. Мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында Иске Карамал авылының Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүче Мәликә Ханнанова, Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасыннан Кәрим Сабирҗанов җиңүчеләр булды. Калган балалар да төрле номинацияларда җиңүчеләр дип табылды. Бәйгене оештыручылар әйтүенчә, төрле милләт вәкилләренең берләшүе һәм дус тату булуы конкурсның төп максаты. Әлеге бәйгегә айдан артык әзерлек барган. Катнашучылар сүзләренчә, бу вакыт эчендә алар үзара дуслашып та өлгергәннәр. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.